Һәр бер дәрес татар телендә үткәргән бүгенге көндә һәр бер дәрес ул көрәш. Әйе, иң беренче ата-ана китерә баланы рус телендә бит, рус телендә егыны бирә алмас инде, татарча укыта бит бу укытучы дип. Менә, мәсәлән, Америка Кушма Штатларында 100% баланы үз телендә укытырга омтыла гаилә. Чөнки педагогика галимнәре исбатлаганнар, ана телендә укыса баланың мөмкинлекләре, интеллектуаль мөмкинлекләре яхшырак, тизрәк ачыла дип. Ә без киресенчә, без экзамен бирә алмас бала дип, башка телдә укытырга. Нинди өч төрле матдәне яздык, әйәҗә? Азот, фосфор, калий. Азот ни өчен кирәк үсемлекләргә? Аннары икенче ягын аңлатырга туры килә әтиәниләргә. Менә бу, әгәр дә без аны көрәш дип аңлыйбыз икән, име? Карагыз әле. Химия, физика, математика, информатика, терминнар, синус, косинус, полимерлар, һәм башкалар терминнар. Алар бөтенесе алар татар телендә дә, рус телендә дә, алар берсе дә татар телендә дә, рус телендә дә түгел. Нинди халат кичердик 90-нчы еллар ахыры, 2000-нчы елларның башында. Татар гимназияларына балаларын бирүчеләр юк, бирмиләр. Ул теге нидән 90-нчы елда мәйданнардан килгән зыялыларның балалары укып чыгып баралар. Монда 2000-нче елда, 7-нче елдамы егыны фақат рус телендә генә бирү дигән ни чыкты? Закон чыкты. Бетте, балалар килми. Бер сыйныф, 2 сыйныф җыйсаң, ул инде сиңа бик әйбәт күрсәткеч. Менә бу баланы шушында чакыру өчен, аны китерү, укытып китү өчен 1 сентябрьне бала туплап башлау зур көрәшкә әйләнә башлады. Лицей-интернатлар ачыла башлады. Әйбәт эшлиләр, балаларны тестлар аша алалар, әйме. Әйтәләр, 1 ел укыталар да, 2нче елдан инглиз телендә. Менә китте әтиәниләр инглиз телендә укытырга. Хәзер үземнең таныш күрәм сентябрь башында баласының документын алды да китеп бара. Инглиз теле өйрәтәләр анда ди, алам ди. Мен инде үземнең күптән белгән танышым, гаиләләрем белән. Ә сез үз телегезне өйрәттегезме соң әле? Сез инглиз әнисенең телен өйрәнеп балаң акыллырак булыр дип уйлыйсыңмы? Үз әнисенең телен өйрәнмәгән килеш дип.